Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. Mine şuşаны күрсәттем бит, алар яңа. Мен аларны узып киттем. Анасы урысча әйтә тегенәргә. Пойдем тише, долго будет ди. Тагы нәрсә ди, тагы нәрсә. Мен шуны уйладым да, мен әйтәм. Ә бездә менә синук, куда пошел дип тотыналар әбиләр оныкларына, синук дип. Тагы нәрсә дип. Урысча имеш, үзенә калса. Сөйләшәләр алар, урысча имеш, сынук дип. Тагы нәрсә дип. Тагы әйтмим инде, күп нәрсә шул. Ну белмисез инде русча юнлап, урысча, татарча сөйләшик, саф татар теленә өйрәтегез. Шөнче көнме бер туган апа килде дә имеш. Нәрсә ди? Әллә үзе сөйләде, әллә кемне сөйләде, ни ди? Менә ди татарча ди. Гаиләдә сөйләшү юк булмады, чөнки шунасын югары белем аламасмалар дип нәрсә. Мен инде аптырап тормадым, әйтәм. Менә безне гаиләдә әтияни мәрхүм безне тыялары урысча сөйләшмәгез дип. Шуңа күрә 8 малайдан 6 малай югары белем уку йортына керде. 5-әве Советлар чорында. 3-әве Одессада. 2-әве пединститут. Берсе политех полковник милиции булды. Начальник департамент охраны честь порядка УВД Одесской области. Бер абыйбыз Орынбурда авыл хуҗалыгы институт тамамлады. Читтән торып укыды. Менә инде ушы сөйләгән сүз әдәмдә Екатеринбург, ягъни Улахтали, Свердловск шәһәрендә урыс телендә журналистика факультетына укып тамамлап, шуннан газетләрдә эшләдем, журналларда. Менә әйтәс килә, әти-әни мәрхүм тыялары урысча сөйләшмәгез дип. Без инде шундый булырга тиеш инде алайса. Надан менә инде әти-әни безне бит тыйганнар урысча сөйләшмәгез өйдә дип. Без менә шундый надан үсәргә тиешләр. Югары белемсез. Аник менә сез. Әле безнең редакциядә безнең Хадиша, куркмыйча әйтәм, Хадиша главы баш бухгалтер инде бер вакытта. Менә ди, әгәр дә мин урысча укысам, бер үсеп дүр түрә булыр инде нәрсә димәле ул безгә шул. Без урыс газетында редакция. Имеш, шул сәбәбе шул икән. Татарча укыганнар икән. Мин уйлап торам, инде безнең татар халкы, алар татар мәктәпләрендә дә урыс теленнән яхшы беләләр, беренчедән, әйе. Икенчедән математика, мәсәлән, анда формулалар, син бигрәк тә бухгалтер мәсәлән, әйе. Экономик институт тамамларга нәрсәм син бухгалтер. Кая монда, кайсы ягы белән кагыла татар теле сиңа монда? Математикада формулалар, халык ара формулалар алар. Y, X, X инде. Монда кая инде ул син? Әгәр дә башлы кеше булсаң, ул сине барыбер инде бишле куйырлар ие. Математикада урысча белмәсәң дә килдең дә имтиханга мәсәлән яздың шул формулаларны. Алар карадылар да инде кабул иттеләр укуга. Кем гаепле? Юк, менә тотыналар. Мен балаларымны татарча өйрәтмим, урысча белсеннәр. Үзең урысча беләсеңме? Йөзә белмәгән тавык мәсәлән, үрдәкне өйрәтәме йөзәргә? Үрдәк булса ул тумыштан, ул үзе өйрәнәчәк йөзә. Ә син тавыкны өйрәтә алмыйсың. Менә шул аптырата шундый фикерләр кайсы вакытта. Ул теге берсе әйткән бит акыллы сүз. Менә ди мен ди үзем калганда чакта мен ди хатта ди шундый бик улы талантлы адәм кеше ди. Фикерләрем шундый. Ә сөйли башласам ди, инде ике сүзне куша алмыйм. Шул кайсы вакытта шулай какшап каласың, менә шуны уйлыйсың да, мен әйтәм, менә фикерләр килә дә, инде син аларны инде акыллы матур киемгә кидереп сөйли башласаң, чыгара башласаң дөньяга, шул ук нигәдер фикерләр югала. Хәзер бераз ял итәм дә, фикер килер бәлки.
Үзеңнең һөнәреңдә оста булсаң, карап та тормыйлар. Син сөйли беләсеңме, юкмы? Мәсәлән, табибка укыйсың, син әгәр дә сәләтле табиб булсаң, кулына килсә, алтын кул булса, не кирәк сиңа ул, мәсәлән, менә юннәп ул телне мин белмим дип, әйдә бала чактан телебезне югалтыйк та, әйдә менә шул ул тел кирәк, бу кирәкме? Каян беләсең? Төркиягә барасың. Хәзер әнә Казакстан, Азербайҗан, төрки дәүләтләр күпме анда. Һәр кайсына барасың. Хәзер инде үз телендә сөйләшсәң, сине аңлыйлар. Әле карашларда икенче төрле була. Мин инде сез әллә нәрсә бу артык фикерләр йөртә дип уйламагыз. Карашы да сезгә икенче төрле. Үзегез аңлап торасыз тормышны. Менә хәзер нинди тормышны хәзер үзгәреп торган халыкара тормышны. Шуңа күрә әйтәсе килә. Кем туган теленә менә әйтә, ул тегә әйтәләр бит. Нәрсә эшлисең, шуны шул кайта диләр. Шул мәсәлән әйтәсе килә, менә кемдер туган анасын хөрмәт итми, үзе картайганда да шул я атасымы картайганда шул үзенә килә кайтачак диләр. Шуны әйтәсе килә, сез мәсәлән үз туган телегезне шулай игътибарсыз калдырсагыз, битараф, кимсетеп шулай. Сез бит бер кайчан ул үкенәсез аны, әйтәсе килә, үкенәсез. Ник мин белмим икән дип. Анда син әйтмә, мин дә татар, мин дә төрки халык, мин дә мусулман. Мусулманның ярый мәчеткә барып намазга бассаң ярый, аңлыйлар инде. Сине кем инде ышаныр сиңа? Сине әгәр дә үзең туган телеңдә сөйләшмәгәч, телеңне ватып, әллә ничек сөйләшсәң. Шуны әйтәсе килә, ул менә адәм баласы шундый менә. Наданмы, кайсылары бер дә уйламый менә, бер кайчан кирәк булыр дип. Ул мәсәлән акча син. Белем ул шул теге төрле милләт, төрле дәүләтнең, төрле милләтләрнең теле аны синдә булганы билимиңдә имеш, белүе ул мәсәлән төрле дәүләтләрнең акчасы кебекме? Бер кайчан кирәк булыр. Һәр кайчанда теге әйтәләр конвертация. Конвертация сарга була аны. Ул сиңа кире кайтачак, үзеңә хөрмәт итәләр сине ул телдә сөйләшсәң, алар телендә тагы нәрсә сине икенче төрле карыйлар. Ул беләсезме, хәзер инде глобализм көчәйеп баргач, ул менә кайсы кешеләр нәфрәт туа менә чит яктан килгәндә ди, безнең илгә бер нәрсә сөйләшми ди. Менә әле кем әле сөйләде? Галкин сөйләдеме? Вакытында сөйләде, менә шуны үтеп барганда сөйләгән дип шикелле. Шуны кабатлап әйтәсе килә. Чит илдә ди, урыс ди, кунакханада ди, исергәндә ди, бүлмәсен таба алмый. Теге әйтә ди, number ди. Ягъни саны, номер, кайсы бүлмәдә яшисең дип инглиз телендә сорый ди. Бу әйтә number ди. Теге әйтә number ди. Инде чит илгә барып, ул бит уйлап чыгармаган, ул аны ишеткәнме, күргән минемчә, чөнки number дип шул исендә калган шул number. Инде чит илгә барып бер дистә сүз өйрәнергә ярамыймы мәсәлән, теге юк. Ул менә кеше кайсы вакытта тәкәбберләнеп, ул теге әйтәсем килә, Коръан китабында да бар. Ниди иблис ди, һәр кайсы ди буйсына башлаган Аллаһ Тәгалә ди, берсе ди тәкәбберләнеп ди, мин буйсынмыйм дип нәрсә дип шул ди иблискә әйләнгән ди. Шул шикелле менә ул чагыштырып карыйк күп нәрсә. Тәкәбберләнү ул минемчә, аның нинең урлыгы бер кайчан яман теге агу үлән шикелле үсеп чыга. Әгәр дә сез аңлап кешеләрне, алар телен өйрәнеп, үзе телен дә белеп, бүтән халыкларның телен бераз өйрәнеп, бигрәк тә үз теленне өйрәнеп яшәсәң, бер кайчан файдасы булачак. Ул аның шундый зур агач булып үсер, бер кайчан үзеңә җимешләрен бирер. Рәхмәт игътибарыгыз өчен, сау булыгыз.